Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева, исәнмесез бүгенге чыгарылышның төп темалары. Парламент дәресләре. Мәктәпләрдә ватанны саклаучылар елы уңайыннан очрашулар уза. Үзебезнең дәүләтебезнең тарихын өйрәнәбез һәм шулай ук төрле очрашулар, төрле мероприятиялар үткәрәбез. Әзер булып торыйк. Әлмәт укучылары гадәттән тыш хәлләрдә саклану ысулларын өйрәнә. Здесь ребята показывают свои навыки именно в умении преодолевать какие-то сложные задачи, в том числе и преодоление локальных препятствий. Кызыклы очрашулар. Ачык стаханәләрдә кино кичәсе. Результаты лаборатории мы показали у нас в мастерских. Вот, это были видеоработы художников и художниц. Бүген Әлмәт районы һәм шәһәр советлары депутатлары 2024 елга нәтиҗә чыгарып, агымдагысына бурычлар билгеләде. Сессия эшендә Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин да катнашты. Үзенең чыгышында район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова төп икътисади күрсәткечләр белән таныштырды. Әлмәт районы республикада барлык күрсәткечләр буенча да югары позициядә кала. Районыбыз республиканың социаль-икътисади үсеш рейтингында 5лектә. Төяп җибәрелгән товарлар һәм хезмәт күрсәтүләр күләме буенча беренче урында. Эчке территориаль продукт күләме буенча алдынгылар рәтендә. Районга республика сәнәгать җитештерүнең 30%-тан артыгы туры килә. Бүген калабыз өчен кискен тора торган проблема ул транспорт инфраструктурасын үстерү. Город уже сталкивается с пробками в час пик. Шәһәрдә час пик вакытында бөкеләр барлыкка килә. Ел саен 5% үсеш динамикасын исәпкә алсак, якын киләчәктә коллапс туу куркынычы бар. Бездә заманча җәмәгать транспорты белән тулылана торган парк, сыйфатлы велоинфраструктура, төп объектларга җәяү барып җитү мөмкинлеге бар. Шуңа төп максат шәхси транспортка барлык альтернативаларны тиз темпта үзләштерүне дәвам итү. Задача сделать так, чтобы все альтернативы личному транспорту продолжали совершенствоваться в ускоренном темпе. Узган ел 125,252 квадрат метр торак файдалануга тапшырылган. Әлмәтнең 19-нчы мәктәбе мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен интернат мәктәп, Русакташы интернат мәктәбе, Борискина мәктәбендәге азык-төлек блогы, 40-нчы балалар бакчасы ремонтлана. Татнефть компаниясе ярдәме белән сәүдә-икътисад техникумы тулай торагына капиталь ремонт ясала. Уку лабораторияләре яңартыла. 2нче лицейда капиталь ремонт тәмамлана. Сессиядән тулырак материалны сез безнең алдагы чыгарылышларыбызда карый алачаксыз. Татарстанда парламент дәресләре декадасы башланып китте. Алар 17-28 февраль көннәрендә республиканың барлык мәктәпләрендә узачак. Быелгы очрашулар ватанны саклаучылар елына, Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышлана. Азнакай шәһәре гимназиясендә узган дәрестә депутатлар һәм район җитәкчелеге катнашты. Митинг алдында гына без инде үзебезнең геройларын чакырдык, аларның үзебезнең балалар белән очрашуларны үткәрәбез. Алар шулай үзләренең безгә наставление бирәләр. Тәкъдимнәрен әйтәләр, һәр вакытта янына әйтеп торалар. Шараның темасы ватанга хезмәт итү изге бурыч. Дәрес югары сыйныф укучылары өчен үткәрелә. Аның максаты укучыларда гражданлык патриотизм хисләре тәрбияләү, укучыларның илнең дәүләт төзелеше турында белемнәрен тирәнәйтү, аларның иҗади активлыгын үстерү. Дәресне тирәнтен эш тәҗрибәсе булган тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Гөлнур Шәйдуллина кызыклы һәм эчтәлекле итеп алып барды. Шунысында искәртеп үтәргә кирәк, дәрес саф татар телендә узды. Ел дәвамында без тарих фәннәрендә, җәмгыять белеме дәресләрендә патриотик рух тәрбияләү өстендә эшлибез. Үзебезнең дәүләтебезнең тарихын өйрәнәбез һәм шулай ук төрле очрашулар, төрле мероприятиялар үткәрәбез.
Катнашучыларга ватанны саклаучылар турында мәгълүмати фильм күрсәтелде. Интеллектуаль уеннарда укучылар да, кунаклар да актив катнашып, сорауларга җавап биреп, тарих турында белемнәрен тикшерделәр. Зур эчтәлекле итеп коллектив әзерләгән. Мәктәп укучылар бик актив булдылар. Балаларның алдагы тормышка әзерлекләре буенча сөйләштек. Уку мәсьәләләре, физик тәрбия мәсьәләләрен сөйләштек. Үзара татулык, дуслык, туган ил нәрсәдән башлана? Туган ил үзебездән башлана, семьядан башлана. Һәм инде аңа ничек итеп хезмәт итү, патриот булу. Гимназия кунаклары мәктәп стеналарында алып барылган проектлар һәм музей эшчәнлеге белән дә таныша алдылар. Мондый очрашулар мәктәп укучыларында ватанга тугрылык, кыюлык хисләре уята. Бүгенге парламент дәресендә гимназияның 9-нчы сыйныфыннан барысы 17 укучы катнашты. Мондый парламент дәресләре район мәктәпләрендә ай ахырына кадәр дәвам итәчәк. Әле бу айлык кысаларында мәктәп укучылары арасында төрле бәйгеләр дә игълан ителгән. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Руслан Ярмиев. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгіннен яңалыклар вакыты программасы коллективы бөек җиңүнең 80 еллыгына каршы алу белән яши башлый. Максатыбыз бөтен ил белән көтеп, яу кырларында һәм хезмәт фронтларында көрәшеп китергән җиңүле майга илткән сугышчы балаларыбыз уңышларын искә төшерү. Моннан 80 ел элек 1945 елның 19 февралендә Бөек Ватан сугышының 1339 көне бара. 3-нче Белоруссия фронтының 19-нчы гаскәре Кенигсбергтан көньяктарак дошманның көнчыгыш Пруссия группировкасын юк итү буенча сугышларны дәвам итә. 2-нче Белоруссия фронты гаскәрләре Грауденс шәһәреннән төньяктарак һәм төньяк көнбатыштарак Нойенбург шәһәрен ала. 1-нче Украина фронты гаскәрләре Бреслаудан көньяк батыштарак һәм көньяктан һөҗүм сугышлары алып баралар. Бер үк вакытта Совет гаскәрләре Бреслау районында дошманның камалган группировкасын юк итү буенча операциясын дәвам итә. 2-нче Украина фронты гаскәрләре Грон елгасыннан көнбатыштарак Дунайның төньяк ярында дошманның зур пехота һәм танк көчләре һөҗүмнәрен кире кагыны дәвам иттерә. Җиңүгә төгәл 80 көн калып бара. Ял көне иртәсендә Орлята спорт патриотик уены Әлмәт укучыларын 20-нчы мәктәп территориясенә җыйды. Көч сынашуда 6 кешедән торган 9 команда катнашты. Алар гадәттән тыш хәлләрдән ни эшләргә, кеше тормышы куркынычсызлыгы турында хәрби хезмәт һәм физик әзерлек нигезләре буенча белем дәрәҗәсен тикшерделәр. Итак, уважаемые участники спортивно-патриотической игры «Орлята», приветствуем вас! Винтовкадан ату, граната ыргыту, аркан аша чыгу, суда коткару, сигнал билгеләре. Патриотик спорт уенның этаплары чынбарлыкка якын. Катнашучыларга 60 минут эчендә барлык 18 этапны тиз һәм уен кагыйдәләрен бозбыйча үтәргә кирәк. Мне больше всего нравится это стрельба по мишеням. Мы проходим 4-е испытание, и еще мне нравится перенос человека. Ярыш барышында мәктәп укучылары көч, җитезлек, зирәклек, командада эшли белү кебек сыйфатларны үтәү мөһим. Булар ватанны саклаучыларның төп сыйфатлары ди оештыручылар. Суть игры заключается в том, чтобы команда за ровно 1 час набрала максимальное количество баллов. Уенның асылы шунда: командалар этапларда биремнәрне үтәп, нәкъ 1 сагать эчендә максималь балл җыярга тиешләр. Биредә балалар кайбер катлаулы бурычларны, шул исәптән локаль каршылыкларны җиңә белүдә, коткару хезмәтләрен чакыра белүдә, кирәкле сигнал бирә белүдә үз осталыкларын күрсәтә. То есть здесь ребята показывают свои навыки именно в умении преодолевать какие-то сложные задачи, в том числе и преодоление локальных препятствий, умение вызвать спасательные службы, подать нужный сигнальный знак. Катнашучылар белән бергә аларның әти-әниләре дә ярдәмләшеп йөри. Ял көне булуга карамастан, әлеге уеннарда катнашуны мөһим дип күрә. И полезно, и интересно детям, потому что... Әлеге уен балалар өчен файдалы һәм кызыклы. Алар походларга йөриләр. Мәсәлән, тирәлектә ориентлашуда сикерәләр, агачларга менәләр һәм компас белән кулланырга өйрәнәләр. Шуңа күрә алар бу ярышларда актив катнашырга тырышалар. Старается во всех этих соревнованиях участвовать. Алса Ахмаджанова, Рамиль Базартинов, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Татнефть компаниясы оештырган Әлмәтнең ачык остаханәләрендә кызыклы очрашулар дәвам итә. Бу юлы иҗат сөюче әлмәтлеләр җыелышып кино карады. В открытую исемле стрит-арт турындагы фильм заманча сәнгать төре хакында фикер алышу белән үрелеп барды. Мы готовим всякие исторические справки, информацию про это место, про историю там, жителей этого места и так далее. Экранда Никита Номерсның «В открытую» исемле стрит-арт турындагы фильмы. Автор Түбән Новгородтан, ул рәссам һәм уран сәнгатен өйрәнүче документалист. Өстәвенә место халыкара фестивален булдыручы һәм Түбән Новгород урам сәнгате энциклопедиясын төзүче дә. Сәнгать практикасында стрит-арт, паблик-арт, инсталляция, видео-арт юнәлешләрендә эшли. Очрашуга килгәннәр белән ул онлайн форматта очрашып фикер алыша алды. И в 2010 году, это как раз такие года переломные моего творчества, как раз когда я уходил из стрит-арта, то есть это были примерно 2008, 2009, 2010 года, когда было много... Иҗат фән сыман ук үсеш таләп итә дип саный белгечләр. Шуңа күрә Әлмәтнең ачык остаханәләре кураторлары да бер урында тормыйлар. Шәһәр халкын берләштерүнең яңа ысулларын табалар. Авторлык фильмнары сәнгать төре булары күпләргә кызык һәм бу очрашуга һәм иҗат турында сөйләшергә тагын бер сәбәп, ди Анастасия Степанова. Мама, к счастью, периодически выезжала за границу, в Польшу, в Италию, привозила мне фотографии, иногда журналы, видеоклипы ставились на паузу, что-то перерисовывалось. Собственно, из того, что перерисовывалось, складывались какие-то свои куски. На первом кинопоказе к нам приезжали наши коллеги с Дебаркадера 30, это независимое культурное пространство в Набережных Челнах. У них проходила лаборатория по видеоарту, и результаты этой лаборатории мы показали у нас в мастерских. Вот, это были видеоработы художников и художниц из Набережных Челнов, Казани, из Москвы. Нарис Ахмаджанов Әлмәтнең ачык остаханәләрендә еш кунак. Узган ел яңа иҗат киңлеге ачылуда булганнан соң төрле остаханәләрдә һәм воркшопларда теләп катнашкан. Кинолык киченә фикердәшләр даирәсендәге эчке дөньяны үстерергә ярдәм итә дип саный. Все встречи помогают развиваться креативно и как-то воплощать свое видение в творчестве. Вот. Мне вообще запомнился воркшоп по работе с мягкой глиной от Нинель. Вот. Это было очень здорово, очень интересный опыт. Элегрәк кино кичәсенә килгән әлмәтлеләр Петербург кино һәм телевидение институты студентларының документаль эшләре белән таныша алган. Фильмнарның берсен Әлмәттә яшәүче Валерия Ступка төшергән. Киноның төп герое ачык остаханәләр резиденты Женек. Аны әлмәтлеләр үзен урам сәнгате дөньясында эзләүче рәссам буларак та беләләр. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шахмат клубында шахмат буенча чираттагы ярышлар узды. Анда шәхси беренчелектә 2013-17 елгы егет-кызлар көч сынашты. Проверьте расстановку фигур. Шахмат уен гына түгел, сәнгать төре дә. Белгечләр ачыклаганча, шахматның акыл үсешенә файдасы зур. Уен вакытында кеше миенең бер юлы 2 ярым шары белән эшли. Шахмат уеннары логик фикерләү һәм хәтер үсеше белән бергә бара. Детям шахматы дают очень многое. Балаларга шахмат бик файдалы. Бу тырышлык, игътибарлылык, логика. Мин һәр вакыт сабыйларга өстенлек бирәм. Мин 4 яшьтән балаларны аерым әзерли башлыйм. Аларны әкренләп төркемнәргә күчерәм. 7 яшьләренә алар инде аслар булып китәләр. Индивидуально. И уже постепенно перевожу их в группу. К 7 годам они уже асами становятся. Катнашучыларның һәрберсе тырыша, чөнки мондый турнирлар дәресләрнең бушка үтмәвен раслаучы мәйданчык. Мне не нравится, потому что они развивают логику, ум. Ты хорошо начинаешь учиться в школе. Победа зависит от того, как ты сыграешь, как ты настроен. Кәрим Муллин инде 2 ел дәвамында шахматы спорт төре белән кызыксына. Даими шахмат дәресләренә йөри. Турнирларда катнашудан да читтә калмый, осталыгын күрсәтә. Я выиграл 2 раза и 1 раз проиграл. Мы самый сильный соперник. Шәхси беренчелектә шахмат клубының 60 тәрбияләнүчесе катнашты. Аларның һәрберсе уенның 10 минутында үзен иң яхшы яктан күрсәтергә тырышты. Алса Ахмаджанова, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Азнакайда муниципаль район башлыгы кубогында картинг буенча кышкы ярышлар узды. Анда Лениногорск, Урысу, Баулы, Бөгелмәт, Түбән-Кама, Ярчаллы, Әлмәт, Сарман, Алабуга, Башкортстан Республикасының Уфа, Бүрес, Салават, Октябрьский шәһәреннән һәм Азнакай районыннан барысы 127 пилот катнашты. Әгәр җаваплы янәшәсендәге Буада узган ачык кышкы ярышлар хакында тулырак алдагы минутларда. Быелгы ярышлар ватанны саклаучылар елына һәм бөек җиңүнең 80 еллыгына багышлана. Катнашучыларны шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов сәламләде. Картинг ярышы безнең елдан-ел үзенең дәрәҗәсен арттыра. Шуңа күрә инде менә бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Үзебезнең картингта катнашучыларыбызга, балаларыбызга. Картинг хәрәкәте балалар техник иҗаты өлкәсендә, бигрәк тә малайлар арасында актуаль юнәлешләрнең берсе булып тора. Шул ук вакытта бу юнәлеш зур матди һәм финанс ресурслары кертүне таләп итә. Азнакай районы грант конкурсларында катнашып, матди базаны тулыландыруда Татнефть компаниясеннән зур ярдәм алган. 2022-2023 и вот в этом 2022-2023 елда һәм менә быел безнең үзәк Татнефть грантларын отты. Быел Азнакайда картинг проектын гамәлгә ашыру өчен 1 783 400 сумлык грант булды. Нәкъ менә Татнефть гранты ярдәме белән матди техник база тулыланды. Без картинг белән шөгыльләнүче укучылар контингентын саклап кала алдык. Картинг хәрәкәтенә ярдәм иткән өчен Татнефтька зур рәхмәтебезне белдерәбез. выражаем огромную благодарность Татнефть за поддержку картингового движения. Монда тизлек җәйге асфальт юл белән чагыштырганда түбәнрәк, ләкин спортчылар боҗралы юлларны үткәндә дә зур осталык күрсәтә. Я из города Набережные Челны, мне 14 Мин Чаллы шәһәреннән, миңа 14 яшь. Картинг белән 5 ел шөгыльләнәм. Даими рәвештә ярышларда һәм кышкы сезонда шулай ук җәй көне катнашам. Гомумән, барысына да ярышларның уңышлы үткәрүне телим. Барысы да гадел булсын. эти соревнования провести. Тамашалы ярышлар һәрвакыт күп санда җанатарлар җыя. Быел да халык шактый җыелган, гаиләләр белән килүчеләр дә бар. Очень понравилось. И детям тоже очень понравилось. Детей очень радует. Ярыш нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр һәм призерлар үз бүләкләрен алды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.